Sabantuylar деген вакытта аны әгәр глобаль стратегик рәвештә уйланган вакытта ул гомумән татарлыкны саклау механизмы. Сораучылар, бик күп сораучылар бар. Ни өчен сез Сабантуйларны төрле статусларга ия булган Сабантуйларны булдырасыз дип. Беренчедән, менә күптән түгел безнең Чебоксарда федераль Сабантуй булып узды. Анда безнең Россия Федерациясының 41 төбәгеннән татар оешмалары җитәкчеләре һәм вәкилләре катнашты. Менә шушы аларның катнашулары ул Сабантуйлар федераль статус бирә. Ул бүгенге көндә җиңел түгел. Әгәр дә системалы рәвештә төбәкләрдә дөнья татар кәлимәсе тарафыннан ул эшләнмәгән эш булса, 1-2 көн эчендә кешене анда Приморье крайларыннан да булды, Сахалиннан да булды, әле бүген Ханты-Мансийск автоном округларыннан да, Төмән өлкәләреннән дә, әле мин Идел буе федераль округындагы оешмаларның гына алар да булганнар әлбәттә. 41 төбәктән biz 500'den артык кешене алар үз хисабына киләләр. Нашы Сабантуйда үзебезнең никадәр бер дәвамлыгыбызны, берләштерүче фактор икәнлегебезне күрсәтә алдык. Әлбәттә, аның үзенең Сабантуйның үзенә генә хас булган күренешләре бар. Ул милли уеннар турында да сүз алып барырга була. Шуңа күрә менә быел 8-нче мәртәбә уздырылды. Безнең менә хәзер безнең Василий Шахразиев җитәкчелегендә һәм Татарстан Марскач җитәкчелегендә безнең хәзер бер төркемебез китәчәк Курган өлкәсенең Әлмән районындагы безнең бөтен Россия авыл Сабантуена. Ул ни өчен кирәк? Ни өчен федераль Сабантуй, ни өчен авыл Сабантуй? Чөнки аның форматлары төрле. Федераль Сабантуйда әгәр теге яисә бу төбәкнең башкаласында уза торган булса, димәк шәһәр форматында, ләкин барыбер милли уеннар белән бөтен Сабантуйга хас булган милли үзәкләрдән уза. Бу инде безнең ат чабышлары белән дә, татарча көрәш белән дә һәм бөтен Сабантуйга хас булган милли үзәкләр белән дә шушы Әлмән районында шулай сезне дә көтеп кала Әлмән җирлеге Курган өлкәсенең. Анда безнең бүгенге көндә бик актив эшләп килә торган Марат Юнусов җитәкчелегендәге татар кадрлары эшләп килә. Мин менә бу проектлар турында хәзер Сабантуйны сөйләп торам булса, һәм шулар безнең бар бөтен Европа Сабантуйы. Ул 2 елга бер уздырылып килә. Менә киләсе елга ул безнең инде Эстониянең Таллин шәһәрендә уздырыла. Шулар бар безнең Сабантуйлар менә республика күләмендә Казахстанда, ул быел 8 сентябрьдә Урал шәһәрендә узды. Шулар безнең дәвам итеп Кызылорда өлкәсендә дә Сабантуй узачак. Бик матур проектыбыз эшләп килә, дуслык күпере форматында Башкортстан татарлар белән бергә уздырыла торган, безнең бөтен Россия күләмендә эшләп килә торган татар авылларының саклау ассоциациясе белән бергә эшләүчесе Фәнир Галимов, ул буе авыллар Сабантуе узган ел безнең Башкортстанның Төмәнәк авылында узган булса, быел инде ул Азнакай районында узачак, киләсе елга ул Актаныш районында уза. 37 татар басмасы бүгенге көндә басылып чыга безнең Россия Федерациясының татар төбәкләре тарафыннан, татар оешмалары тарафыннан, анда аерым редакциялар эшләп килә. Һәм инде әлбәттә безнең сайт турында инде сезгә ул яңалык түгел, tatartelekongress.org, анда бүгенге көндә безнең катнашучыларның саны да даим артып бара, анда актуаль фикер, төрле рубрикалар, һәм гомумән сөйләгәнче анда кирип карасагыз, ул бөтен безнең татар оешмаларының эшчәнлеген һәм дөнья татар кәлимәсе башкарма комитетының эшчәнлеген һәр вакыт яктыртып бара, бөтен яңалыкларны менә сез шунда аны ала аласыз. Безгә әле чемпионатка хәтле дә бик күп шалтыратулар булды. Менә билет алырга ярдәм итә алмассыз микән, яисә без менә шунда катнашырга теләр идек, шушы уенда катнашырга теләр идек. Беренчедән халкыбыз, менә мин дөрүшчә әйттем, чемпионат өчен генә килми, безнең татарның мәркәзе булган Казанны да карарга, милләттәшләр белән татар интеллигенциясе белән аралашырга. Менә күптән түгел безнең булды бер делегация, мәсәлән, шул Австралиядән әле бүгенге көндә аларында. Алар бит Казанның чемпионатына гына түгел, алар менә үзләренең нәселләре, ата-бабалары торган җирләрне, Күкмараева дисез Мапас районына барып кайттылар. Алар менә шушы чемпионат аркылы без менә мин әйтим, берүчә ситуативный туризм дигән мәсьәлә бар. Менә шушы чемпионат аркылы беренчедән Казан шушы чемпионат узара торган шәһәр буларак нәтиҗәләнде. Кайсы гына илдә безнең оешмалар булмасын, кайсы илдә генә безнең милләттәшләр яшәмәсен, алар горурланып әйтәләр. Татарстанның башкаласында Россиянең башка шәһәрләре,
ısındırmayalar çünkü varsın da ücretli paralar kazanın için bu iktisat durumlarına söz var mı? Bununla biz milli eğitim uzman forumlar yukarıdan uzdurulmuyor mu? Şu an göre varsa da bunun her bir işin üzerinin bilgili bir ideolojisi var. Biz bazı kişiler sizmegen kıyımlamadan büyük kuruluşlar meseleler var. Min yukarıdan etmedim bizim şiddetli milletleşler kilip tigiyse üzeri yaşayan tigiyse bu komanda sastavında onun için cemaatsalar da söyleşileri, bütün emosiyaları tatarşa bildirirleri o indimden demek şu işin ne kadar gerekli durumda bahsediyoruz. Her bir kilgen cemaatlarga yenileşesinde bu büyük mühim. Eğer de onun yanında kazanını başka müzikten kuruşu kişi bula tamamlatmışı olsa o bir mesele. Eğer de onun yanında Dünya Tatar Kongresi'nin hizmetkeri şu günler devamından birlikte olsa elbette o kazanın ne kadar Tatar için merkez olanını anlatabilir. Şekildeki şu canavarların mındakiliği hem hukumen Tatarstan kazan diyor, benim şu aeroportların başlanı, selamlıyordan başlandı, hem hukumen şu günlerde o da benim her bir neticede her bir kişi